Илхам Садыков Симега улы егеті тәҗрибәле укытучы болта остасы да булып чыкты. Агачтан эшләнгән әйберләрнең соны исәбе юк. Садыковларның йортындагы һәр әйбергә хуҗа кулы тигән. Мебель белән шөгыльләнү дигән әйбер башка да кермәгән иде ул вакытта инде. Менә хәзер ул мебель мәсьәләсенә килгәндә интернет бар бит инде, кызыксынган кешегә информация алу өчен бик күп мөмкинлек бар. Һәм тырышкан кеше материалын да таба, ипләп кенә инструментын да сатып ала инде. Илхамның әтисе дә укытучы була. Балаларга хезмәт, черчение, рәсем фәннәрен укыткан укытучының абруе зурдан була. Тормыш иптәше Олия яңа Карамал авылы кызы. Кул эшләре Илхамга күңел җылысы бирә бит инде. Бик яратып эшләрен. Эштән укытылган кайта да шул эшләргә ябыша инде. Аннары мин дә куанам инде аның шундый ние булуы, күңел тынычлыгын бирә бит инде. Илхам абыйның агач эшләре белән мавыгуы балачак елларны бар тоташа. Без килгәндә Илхам абый имәннән аш су бүлмәсе өчен төрле такталар ясау белән мәшгуль иде. Кызына дип ясалган кием шкафын да лаклап, ялтыратып куярга өлгергән райондашыбыз. Бәләкәй чактан ук үземне хәтерли башлаганнан бирле шөгыльләнә башладык инде. Теге уенчыклар ясаудан, сыерчык ясаулардан, аннан соң куян кроликлар асрый башлагачтан инде оя ясау кирәк иде бит инде. Аннан соң инде умартачылык белән шөгыльләнә башлагач, умарта рамнары ясау белән шөгыльләндек. Умарта корпуслары ясадык инде. Садыковларның йортында бик матур бер фотосурәт тә күзгә ташлана. Аэрография сулы белән ясалган матур кыз сурәтен Илхам абый краска пульт белән ясаган. Бүгенге көндә Илхам Садыков Морей бүләр мәктәбендә биология, Тот бүләр мәктәбендә химия һәм биология фәннәрен укыта. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.